юлбашы. Бары тик мөхәббәт һәм дә изгелек, булһасы һәркемдең тугры юлдашы. Бүреләнеп кенә күңел ягында, ярала хыялдар һөюнавыңда. Тартыла кояшка, якты тарафка, яшәүгәнең тәмен татып калырга. Яңа көн килтерһен яңа өметтәр, куаныс шатлыктар алһын юлбашы. Бары тик мөхәббәт һәм дә изгелек, булһасы һәркемдең тугры юлдашы. Яңа көн килтерһен яңа өметтәр, куаныс шатлыктар алһын юлбашы. Бары тик мөхәббәт һәм дә изгелек, булһасы һәркемдең тугры юлдашы.